Зейде узган ел ювелир кибетін басушыларны Мәскеу һәм Тольятти шәһәрләрендә тоткарлаганнар. Хәзер аларга карата җинаять эше ачылып, тоткарланучылар суд каршына басты. Находится уголовное дело в отношении троих подсудимых, обвиняемых в совершении хищения ювелирных изделий из магазина «Топаст», совершенное 13 мая 2023 года, организованной группой в особо крупном размере. Постановлением суда от 10 октября 2024 года содержание под стражей подсудимым продлен на 3 месяца. Рассмотрение дела продолжено. Җинаятны кылуда гаепләнүчеләр чит ил кешеләре булып чыга. Тикшерү эшләренә караганда алар кибет басуга алдан әзерләнгән. Ишекне ватып кирип ювелир эшләнмәләрне капчыкларга тутыргач, Мәскәүгә китеп табышны сатып акчаны үзара бүлешергә планлаштыралар. Урланган кыйммәтле бизәнү әйберләре 4,5 миллион сум белән исәпләнә. Подсудимые обвиняются в совершении кражи. Санкции данной статьи предусматривают наказание в виде лишения свободы сроком до 10 лет. Җинаять эше әле ябылмады, 3 гаепләнүче хөкем карары чыкканчы сак астында булачак. Адилә Бурханова, Александр Зимовеев, Юлия Казамарова, Зей хәбәрләре.